Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Аделия Бирханова. Зейлелер үшін сүйінішлі һәм әһәмиятле вакыйга шәһәр урамнарында яңа автобуслар йөри башлады. Транспорт паркы имин һәм сыйфатлы юллар федераль проекты буенча республика рейсы ярдәме белән яңартылды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Зей урамнарында халыкка яңа автобуслар хезмәт күрсәтә башлады. Җәмәгать транспортларын тантаналы төстә юлга чыгардылар. Район башлыгы Разиф Кәримов сөйнешле вакыйга белән зейлеләрне тәбрикләде. Җәмәгать транспорты сыйфатын яхшырта алуыбыз өчен республика җитәкчелегенә рәхмәт җиткерде. Мы пожелаем, чтобы им хорошая дорога была, чтобы она всегда асфальт сухой, чистый был, чтобы пассажир-поток был увеличен, когда людей побольше возим, и водителям, наверное, интересно. Автобус йөртүчеләр барысы да район башлыгы кулыннан рәхмәт хатлар алдылар. Серазеев Фарид Мухамедович. Транспорт паркы имин һәм сыйфатлы юллар федераль проекты буенча республика рейсы һәм район башлыгы ярдәме белән яңартылды. Разиф Кәримов шәхсән үзе автобусларның торышын бәяләде. Беренчеләрдән булып инде без шушы заводта автобус ясаучы заводка чыгып Павлов шәһәрендә, анда инде безнең җегетләр барып кайттылар. Көтеп тормадык инде китереп биргәннәрен үзебезнең водительләр белән барып алдык. Шуңа күрә инде без республикада беренчеләрдән булып полноценно 100% үзебез теләгән автобусларны алдык. Бүген көндә менә бөтен эшләрен бетереп инде эксплуатация ясый торган организациягә бирдек. 5 автобусның 4-се шәһәрдә һәм Искезей маршруты буенча хәрәкәт итә. Тагын Бохарай, Сармашбаш, Мәлем, Теги авыллары юнәлешендә дә йөртү күздә тотыла. Яңа автобусларга йөртүчеләр дә сөенә. Яңа автобуста йөрибез, эшләп, настроениеләр яхшы, пассажирларның настроениесе яхшы була, күтәрелә. 7 март көнне иртәнге сәгать 5-тә җәмәгать транспортлары линиягә чыкты. Аделия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Шәһәребез урамнарында 8 март бәйрәме алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүче хатын-кызларны туктатып, бәйрәм белән котлады. Көтелмәгән бүлектән гүзәл затларның күңеле булды. Поздравляю с 8 марта. Желаю счастья, здоровья. Спасибо большое. Спасибо большое. 8 март халыкара хатын-кызлар көне алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүче хатын-кызларны котлый. Ярдәмгә 4-нче мәктәпнең һәм Кояшкай балалар бакчасының яшь юл хәрәкәте инспекторларын да чакырганнар. Автомобильдә узып баручы хатын-кызның һәр кайсын туктатып, чәчәк, открытка бүләк итәләр, имин юллар телиләр. Эти мероприятия проводятся только с целью, чтобы наши дети были живы и здоровы. Вот, и за рулем их родители помнили всегда об этом. Руль артындагы хатын-кызларның күбесе ни өчен туктауларын аңламыйча документларын әзерли. Кемдер аптырап калды, берәүләр шатланып рәхмәт сүзләре җиткерде. Спасибо всем за поздравления. Я уважаю всех. Мне даже очень приятно. Я даже вот волнуюсь, даже очень приятно стало мне. Прямо слезы в глазах. Прекрасно. Это вот привлечение детей. Они будут и с детства сразу знать, не нарушать. Прекрасно. И уделять внимание близким. Да. Әлеге акциягә быел үзенчәлек өстәп 4-нче мәктәпнең әтиләр советы вәкилләрен дә чакырганнар. Матур гаиләләр районыбыз бизәге. Күп балалы, актив яшәү рәвеше алып баручы Куличковлар гаиләсе дә зәй күрке. Улларын да алар үз үрнәкләрендә тәрбиялиләр. Куличковлар гаиләсендәге җылылыкны бер-берсенә булган ихтирам һәм яратуны сүзсез дә аңларга мөмкин. Елена һәм Максим улларын да үз үрнәкләрендә тәрбияләргә тырышалар. Они все мне помогают, все делают, особенно муж. Он вообще во всем мне помогает, все делает, даже больше он делает, чем я. Даже на кухне. Так тоже бывает. Гаилә башлыгы Максим хәрби хәрәкәтләр ветераны, эш урынында да мактаулы хезмәткәр. Спортның җиңел атлетика төрендә дә зур уңышлары бар. Улларында да спортка карата хөрмәт тәрбияли. Елена радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгендә эшли. Ярдәмгә мохтаҗларга булышу аның күңел халәтенә туры килә. Ул әйләнә тирәдәгеләрнең һәрчак бәхетле йөзен күрергә тели. Куличковларның һәр кичтә барсы бергә җыелып башкара торган шөгыльләре дә бар. Фильмнар карыйлар, пазллар җыялар, бергәләп кичке аш әзерлиләр. Артемий, Арсентий, Матвей әниләренең зур ярдәмчеләре. Ә бәхетле гаилә сиренең нәрсәдә булуын алар үзләре белә. Доверие, наверное, да, уважение к друг другу.
старшим уважение. Ну, как бы, самое главное, доверие, наверное. По мелочам не спорим. Как бы уступаем друг другу, помогаем во всем. Стараемся сделать вместе. Куличковлар ялларны иде уздырмый, концерт тамашаларга йөрергә яраталар, еш кына табигать кочагына чыгалар. Ә киләсе атнада әлбәттә сайлауга барачаклар. 15 числа будем голосовать за президента, потому что без этого никак. Это наше будущее. Каждый взрослый человек обязан сделать свой выбор. Хезмәт сөючән һәр җирдә актив Куличковлар ныклы һәм бәхетле гаиләләрнең үрнәге булып тора. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Быел Сабан туйының кайчан узасы билгеле. 5 мартта Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов быел Сабан туйы бәйрәмнәрен уздыру турындагы указны имзалады. Казанда милли бәйрәм 23 июньдә, ягъни якшәмбе узачак. Чаллыда Сабан туйы 15 июньгә билгеләнгән. Указда әйтелгәнчә, татар халкының милли бәйрәме авылларда һәм район үзәкләрендә 8-9 июньнәрдә узачак. Шуның белән бүгенге хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Хөрмәтле хатын-кызларны күркәм бәйрәм белән котлыйбыз. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.